Сәлем дуслар, табигатьтә яз үзенекен итәмле шушындый кояшлы, яңгырлы, җилле көне без Азнакай районы Чалпы авылына кунакка килдек. Биредә күп балалы гаиләләр күп һәм шуларның берсе Раушания апа һәм Әсхам абый Галиевлар. Алар ике балалары булуына карамастан тагын 9 баланы тәрбиягә алган. Алар белән якыннанрак танышырга булдык һәм без тапшыруыбызны башлыйбыз. Уттай эш өстендә йөрибез. Исәннәрмесез? Исәнмесез Раушания апа, исәнмесез Әсхам абый, ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Бүген якшәмбе, гадәттәгечә хатын-кыз инде кухняда. Кызлары, оныклары кайтканнардыр. Хәзер без алар белән якыннанрак танышачакбыз. Безнең менә Галиевлар гаиләсенә килүнең зур сәбәбе бар. Мен Чалпы авылына килүебезнең монда кайсы гаиләгә кермә, алар тәрбиягә бала алган. Менә Раушания апа, сез инде беренчеләрдән булып хәтерләсәм, 15 ел элегәйме? Сөйләп китегез әле, каян килгән идея, үзегезнең ике балагыз булган бит инде. Ничек башланган иде ул менә бала алу тәрбиягә? Киң йөрәкле, олы йөрәкле кешеләр генә бу адымга бара ала торгандыр дим инде мин үзем. Ул гел уйламаганда булды. Интернат бар ул вакытта Азнакайда. Хәер генә биреп чыгыйм балаларга дип кенә кергәнем. Шуннан кызыкты менә шулай. Иң беренче Алинага күзем төште. Бу вакытта сезнең инде ике балагыз булган. Ничә яшьтә идегез Раушания апа? 40 яшьләрдә булганмындыр. Ул вакытта бардым, опекага бардым, сөйләштем. Бу балалар бер семьядан 3 бала иде. Шуннан юк, мин әйтәм, мин 3-не алмамдыр, берне генә алам дигәч, ну аермыйбыз да инде без, ярар дип риза булдылар. Алинаны алып кайтам дигәндә, тагын 2 бала, бер семьядан 2 бала, без дә авылга кайтабыз дип, гел менә шулай җылашып торалар. Ул бит балаларны алып үстердең генә түгел, аларны яратырга кирәк. Алар да сине яратырга кирәк. Илкең береңә тартылып тормасаң, авырдырдыр беләм мин андыйны. Менә шайтыр 5 шәүгә җыелды булар, тагын булар шәүтекләр 2. Шайтыр 5 бала, калган 4-сен кайчан алдыгыз инде? Ничә елдан соң? 4-сен яңадан менә бер алмазыбыз коррекционныйга мәктәпкә керде дә, бер үзе җылый мин генә ди анда барам. Аңа иптәш коррекционда укытырган алдык. Бүтән балагызның исемен шутлап китегез әле, яшьләре белән. 2 бала, Илдар, Илнур. Хәзер инде алар берсе 35, берсе 40 яшьләрдә. Аннан иң олысы Айгөл Айнур. Аннан Алина Алмаз Айнур, тагын бер Айнур, Айнур, Бәләкәй Айнур дип җырдылар инде алар үзләре берсенә берсе. Аннан Гөлнара, Люда белән Дания. Мин буларның исемнәренә ятларга бер 2 көн кирәк булыр иде. Бу тамыйсызмы? Юк, бу тамыйм. Бер кискәндә ничә җәем токмаш кисәсез, Алина? 3-4 инде где-то. Ансыдары бер атнага гына җитә. Кыймак пешерәчәкбез. Диана үзе кыймак куйган дип аңладым. Бүген иртән кунаклар килнә, без аның белән хәзер кыймак пешерәчәкбез. Галиевлар гаиләсе белән шулай тату, дус эшләп яши. Кыймак үзең пешерәсең, үзең шулай куясың, яратасыз. Яратабыз. Күп балалы гаиләдә кыймакны 2 генә әйтмиләр. Менә бер тәпән, бер таз кыймак басканнар. Раушания апа әле менә ничә бала тәрбияләүенә карамастан, женщина-мать, женщина года, ел хатын-кызы бәйгесендә дә чыгыш ясаган. Кайчан булды ул, ничәнче елда? Ничек җитешәсез, Раушания апа? 17нче елда булды, бик күп. Анда тырышлыклар, балалар белән репетициялар ясап, бөтенебез бит анда. Казанга ук бардыгызмы? Казанга ук бардык. Башта Әлмәттә республиканский конкурс булды Әлмәттә. Әлмәттә җиңеп Казанга бардык. Казанда чыгыш ясадык. Аннан Раушания апа, менә яшегезне әйттегез инде, әйтмим яшегезне, әйтәсе килми. Бик матур саклангансыз сез. Юсак бит инде бала тәрбияләү ул бик җитди, бик авыр бит инде. Кеше хәзер бер бала да алып кайтырга әле менә күпсенә сирегез бармы? Нәрсәдә дип уйлыйсыз? Җитешәлмим мин. Балалар карап картаярга вакыт юк минем. Җитешәлмим. Эшем күп. Раушания апа, картаярга вакыт кирәк ди, вакыт булмагач картаймыйм ди. Шулдыр дип уйлыйм. Аннан соң менә ничәдер ел элек бит инде Азнакайда балалар йорты бар иде, хәзер ул ябылды. Менә сезнең кебекләргә була ябылдымы ул? Шулай алдылар инде, шунчыктыр ул елны мин чыктым. Мин башлап җибәрдем инде аны, ана шуннан соң китте инде ул. Чалпыда гомумән башка гаиләләр дә бала алган дип беләбез. Менә минем күршемдә гел без бергә шулай бер-беребезгә поддержка булып, беребезгә беребез киңәшләр биреп
Чолпыда кім болып ішлейсіздер Рушан Мен апа? медсестра, шәфқат уташы болып эшлим. Біздің Рушан апаларының ең түпшіклері Данил бейт. Данил, һәм аның апасы? Люда. Люда, ең сыңғы алған балалар. Данил, скажи, пожалуйста, чем занимаешься? Помогаешь ли папе, маме? Я помогаю папе и маме. Ну, что вот делаешь? В выходные приезжают они. Я убираюсь, что... Ну, Убираешься даже. да, Кушать работаю. готовите вместе? Я не умею готовить. Ну, правильно, пусть эта жена будет готовить. А еще чем занимаешься? Спортсмен, певец, танцор? Фанцвет. Я который... Спортсмен. Молодец, Данил. Люда чем занимается? Что любишь делать? Убирать, полы мыть. Ох, вот это самое главное. Эсхам абай менә сөйләп китегез әле. Бала алу бит инде ул бик зур адым. Каршы килмәдегез ми Раушан апа менә шулай балалар алып кайтабыз дигәч? Biz birga килешеп бит сөйләштек башта. Үзегез күп гаиләдән менә үзегез күп Юк, гаиләдән. юк, юк, 3 кенә балабыз. 3 кенә бала. Ай. Үкенмәдегезме? Авыр булган Юк. диңгез вакытында. Юк, укымадык. Бер тапкыр. Юк, гел. Бәйрәмнәр ничек үтәсең сездә? Яңа еллар, Сабан туйлар. Гөжләп. Гөжләп Монда үтә. кайталар бөтенесе. Ай, бөтенесе гел, бөтенесе җыела. Бүтән балага да условия, шартлар тудырган сез инде өйдә шулай бит. Су кергән, су чыккан. Ай, мунчада газ, кашан керәселәр килә, кайталар. Һәрберсенең бүлмә өйләре. Ай, Көтіп алабыз біз, бірінші орынны ала, малайыбыз менә күрәші. монда ул Сарықлар ала. Қызыға, Күрәшіп йөри. Ай, ну. Улым сарық ала, күрмә, бірінші орын ала, күрмә. Өзі бізде де көп сарық дейбіз. Монда искитмәле үйләре зур, бүтән җирдә ялт иткән, шундый киң бүлмәләр, һәрбер баланың үзенең бүлмәсе бар ди менә Раушан апа. Ялларга кайткач, алар менә шунда туктап, ял итеп, ашап, эчеп, рәхәтләнеп, көч җыеп эшкә китәләр ди. Моннан тыш сарык, сыер, үгез, каз, тавык, бройлер, үрдәк, тагын нәрсәләр тотасыз? Асрыйсыз? Эт. Асрыйбыз. Эт, песи. Ушым зоопарк. Нур, сәлам. Хәтерлимән мин 10 ел элек аңа килгәндә бик бәләкәй егет иде. Син безнең көрәшче икән. Көрәшче. Аннан соң елда сарык алып кайтасың ди. Менә әниең зарлана. Сарык үзе бездә дә күп алып кайтма инде дип. Нәрсә бирә ул сиңа көрәш? Bilmiyorum. Ничә ел инде шөгыльләнәсең? Şey bir 6-5. Монда сөйләнеп кенә йөрмәле безгә ярдәм ит диделәр. Галифлар алар бүген сарык юна алалар, бик күп сарык тоталар икән. Хәзер аларга мин дә ярдәм итәчәкмен. Әсхам абый, кайчаннан бирле менә сарыклар тотасыз инде? Шушындый хуҗалык, зур хуҗалык тотырга мәҗбүр инде сез. Балаларны бит ашатырга кирәк. Ай, элек-электән үк инде. Әтиләрдән үк калган сарыклар. И шул продолжай итәбез һаман. Хәзер җыйнала торган баш саны күпме соң? Корбанга да сатасызмы? Әйе, корбанга да бирәбез, сатабыз. Азык әзерләүдә, карауда кемнәр ярдәм итә? Менә малайлар. Икесе. Әйе, менә Әйе. ике малай, менә алмазны әле- күбрәк йөрибез. Әйе, әле алмаз дөрес булса, сыер да сава ди, кызларны заметка, монда егетләрне лектиреп алырга кирәк. Алмаз, хакма, сыер сава беләсеңме? Bilmem. Билә. Галифлар белән шулай күмәкләшеп эшлиләр дә, ашыйлар да. Һәм аларга без дә бүген ярдәм иттек һәм әзрәк кенә пычранып, үзебезнең шәһәргә кайтып китәчәкбез. Менә шушындый матур күркәм гаилә белән танышуыбыз өчен без бик шат һәм аларга чын күңелдән уңышлар телибез, рәхмәт әйтәбез. Һәм инде әлбәттә Чалпыда матур күркәм гаиләләр күп әле, алар белән без сезне киләсе тапшыруда таныштырырбыз. Әлегә мин сезнең белән саубулашам һәм киләсе очрашуларга кадәр дим. Сау булыгыз! Данил, поживей давай, ну делай.